Исәнмесез, мәйдан каналы караучы, хөрмәтле һәм кадерле тамашачылар. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин Гүзәлия булырмын. Бүгенге тапшыруда хит-парад яңалыклары белән танышырбыз. Моннан тыш студияда берсеннән-берсе шәп, талантлы кунаклар да көтелә. Кемнәр икәнен тиздән белерсез. Телевизор экраннарына якынрак урнашыгыз. Тапшыруны башлыйбыз. Бу атнада Рамиля Хайретдинованың туган көне булды. Җырлы гаилә гастрольләрдә булу сәбәпле туган көнне Башкортстанда үткәргәннәр. Рамиляның туган көнендә яңа клибыбыз дөнья күрде. Эльвира Әхмәтова сүзләренә Гүзәлия иҗат иткән җырның исеме "Тик син" дип атала, диде Рамил. Рамиляны чын күңелдән котлыйбыз. Ә яңа клипны сез октябрь аенда лайыклы хит тапшыруында күрә аласыз. Лайыклы хит кунагы Вагапов фестиваленең гран-при иясе Ранис Габбасов. Сәлам, Ранис. Сәлам, Гүзәлия, сәлам, мәйданнар. Сине мәйдан каналында күрергә бик шатбыз. Бүген яңалыклар белән килгәнсеңдер дип уйлыйм инде. Ранис, менә син күптән түгел Вагапов фондыннан китеп, мөстәкыйль рәвештә иҗат итә башладың. Ничек ул сиңа, кыен түгелме?
Birinchidan bek zo'r rahmat aytasim kelar Rifat Ahmetovichga. U meni zo'r sahnalarga chaqirdi. Ham endi aytasim kelar. İcat ite başladık. Bek motor ijod ite başladık. Mana hozir Xalajifitim bilan yangi jillar ijod etamiz, duetlar, o'zimning jillarimda da bo'lashaq olaversa, ham endi konsertlarimizda bo'la olaversa, shunga ko'ra qiyinliklar borda albatta, lekin bizning bir yo'l bor endi davom ettirgan o'shatni deb. Shu. Рәхмәтле булуыңа сиңа да зур рәхмәт. Гомумән менә продюсер белән эшләп нәрсәләргә өйрәндең син? Продюсер белән эшләүе ничек сиңа ул? Авыр идеме, аның канатасында ничегрәк булды ул? Авырлыгы булмады. Без менә бер дулкында эшләдек, дип әйтсәң дә ярый. Яңа җырлар да һәр вакытта да туып торды, Аллага шөкер. Һәм инде клиплар да булды, зур сәхнәләр дә булды. Бик зур рәхмәт. Тамыр әйтәсем килә. Һәм авырлыклар булмады дип. Аллага без әйтәм бит менә бер дулкында эшләдек. Әйбәт булган. Менә хатының Гөлия белән дуэт җырлар яздырасың инде. Гастрольләргә дә җыенгансың икән. Менә бу көнгә кадәр нишләп син Гөлия белән зур сәхнәгә икәүләшеп шулай чыкмады? Бу еш бирә торган сорау, бу сорауга мин булай җавап бирәм. Безнең бит Тимерлан балайыбыз туды бит. Шулар үстерде инде аны менә декретта булды. Һәм инде хәзер вакыты җитте. Ниһаят вакыты җитте, без инде иҗат итә башладык бергә. Менә сез гастрольдә вакытта Тимерлан кем белән утыра? Тимерланмы? Без бергә дә шунда безгә бергә бара безне менә һәм инде бабай белән әби белән дә калачак. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Зарани. Рәнис, менә Мәйдан каналын караучыларга нинди теләкләр теләр идең син? Теләкләрме? Иң мөһиме исәнлек, саулык, тазалык, байлык, иң мөһиме шул. Һәм инде Мәйдан белән бергә булырга, без инде җырчылар тырышырбыз, яңа җырлар иҗат итәргә, һәм инде алдагыларда исән сау булыйк, бай булыйк, концертларда күрешик. Сиңа да Рәнис бик зур рәхмәт, зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, барыгызга уңышлар, рәхмәт бик зур. Sağışlarda kalıp, dimtalına konup, sayrı yalğız bir kış direkte. Yalğız şingel tügel, nişik tüsül küngel, geller şeşek atsa yürekte. Min bəxtliyken, bik bəxtliyken, emmetlerimizin de sandıvaş, küttemizine irken. Yalğız kalsam irkem, özülüp kütemesine tantuvaş. Kütemesine irkem, yalğız kalsam irkem, özülüp kütemesine tantuvaş. Ömrü yalğız olsa, dağlarımın su tutsa, sayramışa tüzüme sanduvaş. Sina kilem irkem, sinağına kilem, eşkeylerimi tulam bulgaş. Min bəxtliyken, bik bəxtliyken, ümitlerim sinde sanduvaş. Küttemesine irkem, yalğız kalsam irkem, özülüp küttemesine tantuvaş. Küttemesine irkem, yalğız kalsam irkem, özülüp küttemesine tantuvaş. Sanduvaş, küttemesine irkem, yalğız kalsam irkem, özülüp küttemesine tantuvaş. Min bəxtliyken, dik bəxtliyken, ümitlerim sinde sanduvaş. Küttemesine irkem, yalğız kalsam irkem, özülüp küttemesine
Эльвира Гыймадинова отпускыга чыккан. Ялда әнием янына Түбәнкама шәһәренә барырга исәп. Аннан соң классик әсәрләрдән торган программа эшләргә планлаштырам. Анда татар, рус, чит ил композиторларының әсәрләре тупланыр дип көтелә. Яңа елга кадәр берничә проект эшләргә иде, дип планнары белән уртаклашты Эльвира Гыймадинова. Sensiz bayır, altağlarım sensiz ata. Aralarda yıllar bulup sensiz ötken yıllar yata. Kaygılarım ortaklaşıp şadlıklarım birleşmesin. Хит-парадны Марат Галимов белән Линара Батталова башкаруындагы «Яратканым» җыры дәвам итә. 3 минутлык җырның клибын бер тәүлек буе төшердек. Ширки күп булды, үзәккә үттеләр. Марат арып бетте. Шулай да клип режиссер хыялланганча шәп килеп чыкты, диде Линара.
Bir sözüm var sina eytilesi, bir oyum var sina jitkiresi. Gaziz kışım senin bilen birge, şatlık var bölüşesi. Bulagim var sina birilesi, görüşesi de görüşesi. Gaziz kışım senin bilen birge, şatlık var bölüşesi. O'tgandagi kibir jilida, siylashasi edi siylashasi. Ikkimizgina qolib ikkimiz, birlashasi edi sirlashasi. O'tgandagi kibir jilida, siylashasi edi siylashasi. Ikkimizgina qolib ikkimiz, birlashasi edi sirlashasi. Jırlarım var sina jırlanası, bar hikayem sina siylanası. Yaratkanım sina bana sina, gışkım var belgirtesi. Oshim qoldi sina ilgirtasi, ko'rishasi edi ko'rishasi. Yaratganim sina bor sina, g'ishqim bor bilgirtasi. O'tgandagi kibir jilida, siylashasi edi siylashasi. Ikkimizgina qolib ikkimiz, birlashasi edi sirlashasi. O'tgandagi kibir jilida, siylashasi edi siylashasi. Ikkimizgina qolib ikkimiz, birlashasi edi sirlashasi. O'tgandagi kibir jilida, siylashasi edi siylashasi. Ikkimizgina qolib ikkimiz, birlashasi edi sirlashasi. O'tgandagi kibir jilida, siylashasi edi siylashasi. Ikkimizgina qolib ikkimiz, birlashasi edi sirlashasi. Ikkimizgina qolib ikkimiz, birlashasi edi sirlashasi. Birlashasi edi sirlashasi. Самара егеті Илгиз Хасаншин бала чагыннан ук төрле җыр бәйгеләрендә катнашкан. Самарада үткәрелгән җыр конкурсында зур телевизор белән бүләкләнгән идем. Оренбург өлкәсенең Әсәкәй авылында үткәрелгән Ак хисләр фестиваль конкурсында беренче урынны алгач, Казанның Татар моңы конкурсына юллама бирделәр. Анда Илһам Шакиров репертуарыннан Очып кайтам җырын башкарып, лауреат исеменә һәм икенче премиягә лаеклы булган идем ди Илгиз Хасаншин. Мәхәббәт яшәртә яшәтә, картаймый гашыгып калык яшьлектә. Бәхеттән юлата ярату хисләре, дөньяны җырлата сөю күзләре. Бәхеттән юлата ярату хисләре, дөньяны җырлата сөю күзләре.
Мәхәббәт, мәхәббәт, рәнҗетмик яраларны, Ходай бүләк иткән газиз парларны. Яктырсын күңелне, тылсымлы назлары, озайтсын гомерне, сөю язлары. Яктырсын күңелне, тылсымлы назлары, озайтсын гомерне, сөю язлары. Мәхәббәт, саф хисләр патшасы, юганың искесе, юктыр яңасы. Йөрәккә, җаныңа, ашкы шул мәхәббәт, гашыйклар илендә булмый хыянәт. Йөрәккә, җаныңа, ашкы шул мәхәббәт, гашыйклар илендә булмый хыянәт. Гашыйклар илендә булмый хыянәт. Айгөл Хайырнасова Владивосток якларына гастрольгә киткән. Җыр белән эшемне бергә алып барырга туры килә. 6 ел мәктәптә балалар укытам. Эшемне, бигрәк тә балаларны бик яратам. Алар төрле халыкара конкурсларда катнашып, лауреат исемнәрен ала. Укучыларымның уңышларына бик сөенәм, диде Айгөл. Ягыма кайтсам җиргә ятып, тыңлар идем үлә
Рифат Хиснияров «Мин җырлыйм» дип исемләнгән вокал мәктәбе ачкан. Теләгән һәр кемне үземә кабул итәм. Сәхнәдә үзеңне тотарга, камерага эшләргә, артист булырга, образ һәм репертуар сайларга өйрәтәм. Иң мөһиме кешенең теләге һәм җыр-моңга гашыйк булуы шарт, диде Рифат. Рифат Хисняровның җыр мәктәбенә 14 яшьтән өлкән булганнар чакырыла. Эх, егетләр, кызлар. Туган якка кайтабыз бит. Моңнарыңнан назларыңны сагынып, юллар тотам туган ягыма. Чәчкәдәге сихри күбәләктәй, йөрәккәем канат кагына. Исәнмесез минем җан дусларым, сама аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан, кавыштырсын һәр чак язмышлар. Исәнмесез минем җан дусларым, сама аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан, кавыштырсын һәр чак язмышлар. Туган туфрак үскән нигезләрдә, җан рәхәте сизәм җиңеллек. Шатлык, куанычлар юлдаш булсын, очрашулар булсын гомерлек. Исәнмесез минем җан дусларым, сама аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан, кавыштырсын һәр чак язмышлар. Исәнмесез минем җан дусларым, сама аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан, кавыштырсын һәр чак язмышлар. Моңнарыңны, назларыңны сагынып, юллар тотам туган ягыма. Чәчкәдәге сихри күбәләктәй, йөрәккәем канат кагына. Исәнмесез минем җан дусларым, сама аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан, кавыштырсын һәр чак язмышлар. Исәнмесез минем җан дусларым, сама аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан, кавыштырсын һәр чак язмышлар. Исәнмесез минем җан дусларым, сама аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан, кавыштырсын һәр чак язмышлар. Исәнмесез минем җан дусларым, сама аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан, кавыштырсын һәр чак язмышлар. Гази җирдә шушы сукмаклардан, кавыштырсын һәр чак язмышлар.
Әминә Әхмәтҗанова сөенечле яңалыгы белән уртаклашты. Нәни җырчы кызыбыз Апуш театраль студиясе үткәргән кастингны узган. Шатлыгым ишемә сыймый. Үземне яңа өлкәдә сынап караячакмын. Биредә безнең белән танылган актерлар шөгыльләнәячәк, диде Әминә. Уңышларыңа без дә сөенәбез. Ак юллар сиңа, Әминә. Himalaya dağ üstünde altın beşik Kıyaş yıklay her kez sayın şunda teşip Jildim boyu yıklağını saklap tıra Dirbette hem üstten başın kaplap tıra Yıkılsana kıyaş teşik koyan desem Jil şulaktan jil bir edip İse bütün dünya boyu gider tırğız değil Uyanırga vakit gider tırğız değil Uyanırga vakit gider Kırıp şıkaş şu ışıktan kıyaş ağay Ondan gelip yıklayındı enesi ay Yıklayışında yıldızlarda öğülüşüp Oyadağı yıklap yatkan kışıklardan Katı yıklap beşikten məğrib keşen Tırıp şığa kilip jirgen urun şişen Yaşkın ay iki duğan ağay Eni minə şılay Dızlık birlen nöbetleşen Minə şılay Dızlık birlen nöbetleşen Yıkışında yıldızlarda öğülüşüp Oyadağı yıklap yatkan kışıklardan Katı yıklap beşikten məğrib keşen Tırıp şığa kilip jirgen urun şişen Yaşkın ay iki duğan ağay Eni minə şılay Dızlık birlen nöbetleşen Minə şılay Dızlık birlen nöbetleşen Minə şılay Dızlık birlen nöbetleşen Илдус Садыковның башына кичергән операциядән соң әкренләп төрнәкләнеп килүен сөйләде. Шушы көннәрдә яңа җырым дөнья күрәчәк. Алда безне гастрольләр тормышы көтә. Шуңа күрә көне-төне репетициягә йөрибез. Тамашачыма зур программа әзерләү өстендә эшлибез, диде Илдус Садыков. Орысың мына иже көзі осылай екен мен. Кімсің ол? Ғафу еттіңіз. Сам здравствуйте. Ильдус Фаритович қай работает мында? Здравствуйте, в 210. Атыңда. Сен оған қысымадан қашан қайттың? Кеше. Беремін саған кеше орысың орын. Сен оғы с***дан өтінде орысың орын. Пеге тидірақ қотамыз тезгіне. Көшетеміз саған оғы кеше. Ненде ішті? Не ішті? Беремін саған ішті орысың орын. Үйде! Қоя кеттің бұяққа.
İde olursun olayım, otla. Көрсетілмей саған олға қайтмағаның olursun olayım. Oy ayda olға қайтабыз тізгіне бұтар. Баркырым шоп. Жүрілер шумда. Көрсетілмей саған олға қайтмағаның. Шейсен olursun olayım. Şikten açtı, bar canımı yaktı, sağış bastı. Günlerimin yemi gitti, yıkılarımda kaçtı. Bar hislerim yaralarından taştı. Ayda mindi, ağlıma. Ayda mindi, aziz tugan yakılarıma. Ağılın düşüme kere günlerin sataştıra. Bulun şeşkesi deyman, dur kızları sağındıra. Ayda mindi. Ötem Bilem Avul qaytuğunu kütte Min şit bulmam bir qaşanıda Tuğan tübegimde Suyu utu yaşı yüreğimde Qaytam indi Avuluma Qaytam indi Aziz tuğan yakılarıma Avulun düşüme kerip günlerin sataştıra Bulun şeşkesi deyman dur kızları sağındıra Qaytam indi Avuluma Qaytam indi Aziz tuğan yakılarıma Avulun düşüme kerip günlerin sataştıra Bulun şeşkesi deyman dur kızları sağındıra Qaytam indi Alo, Aniya, iyisenmi? Ulan isenmi? Nişik hallerin? Rahmet Ani, yaxşı. Ulan avulga qaytı turunda uylamadın meli? Anda seni avuldaşlar, dostlar, tuganların bitinisi sağınıp giteli. Uylu minde Ani, minde sagındım, minde. Qaytam indi Avuluma Qaytam indi Aziz tugan yakılarıma Şunda eşlep şu jirde Bəxetimni tabarmın Avulumның tarixina Yana yollar yazarmın Qaytam indi Hit paradda qonaqda yaş, ümitli jırşı Almaz Zakirov. Selam Almaz. Nişik keyifler? Allah'a şükür eyvet, isenmisiz? Sen mine danlıqlı Aznaqay rayonunda doğansın. Nindi gailede östün? Gailagizde jırşılar var idi mi? Jırşılar elbette var indi. Ebi de jırlagan, babay da olay deb etkende mine biz gailədəginə tuğula bizim oğulumuz bilen jırşılar. Büyük eybet. Sen mine bit Salavat Fethedinov şakirti. Salavat Zakiyevich nindi ıstaz ol? Bik üssüzli, tələpşən, mine o'zi aytgan ayberlarni ishlatib turgan shunday o'qituvchi bo'lib ishlab qolgan. Sen nishlab mine Qozondan Oznaqayga qaytib ketding? Bu mine o'zingiz aytib ketdingiz, bu donliqli Oznaqay deb. Shol donliqli Oznaqay nechikdir o'zini tortgan endi. Baribir do'stlar da shunda, oilada shunda o'zimning jırlarım kerak bo'lar deb qaytdim endi. Zo'r sahnaga umtiluv bormi o sening? Vallahi gil shoshib zo'r sahnaga umtilgan yo'q. Bulay endi gil umuman olganda sahnadan tushgan yo'q endi. Qaytib kirgan yo'q. Sening repertuarda nindi janrdagi jırlar bor? Ko'proq xalq jırlarga yaratam.
менә Филус Кахыровның репертуары бик ошо үземә аның белән сөйләшеп, аның җырларын да җырлаштыргалыйбыз. Булай инде дустым язган, Айрат Җамалетдин язган җырларны җырлыйм. Гаилә хәлең ничек синең? Гаилә, мин өйләнгән, 2 малай үстерәбез. Олысы менә хоккейга йөри, хоккеист, бәләкәйле балалар бакчасында гына. Өмет бар инде. Әйбәт Алмаз, генә безгә җырлап күрсәтә алмыйсың, шундый тыңлыйсы килә тавышыңны. Филус Кахыров репертуары. Әйдә. Урап карылары күмә кышның озын юлларын, шәң-шәң итә җиле тузыгыта җиз кыңгырау моңнарын, җиз кыңгырау көмеш моңнар уйлата синең хакта, синең хактагы уйларым яшьлеккә алып кайта. Рәхмәт Алмаз, бик зур рәхмәт сиңа. Иҗат юлыңда яңа үрләр яулап алырга язсын. Амин. Рәхмәт үзегезгә. Жырлармын синең өчен жырлармын Йөрәгеңдә җылылык булса кил минем яныма Гафу итәр идем барсында булгына син янымда Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен Минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен Минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен Кайчан бер көнгә Белсәң әгәр йөрәгем Ул синеке гомергә Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен Минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен Минем дөньям синең өчен күрәле гөлләре Жырлармын синең өчен Сагынсаң әгәр сөйгәнем Мин йөгереп киләрмен Барысында ишет шуны Барысында гафу итәрмен Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен Минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен Минем дөньям синең өчен күрәле Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен Минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен Минем дөньям синең өчен күрәле гөлләре Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Инде киләсе атнада сентябрь ае җиңүчесе билгеле булачак. Шуңа күрә яраткан җырыгыз өчен Майдан ТВ сайтына кереп тавыш бирегез, дуслар. Һәммәгезгә җылы матур, якты күзләр теләп мин, Гүзәлия, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Майдан каналыннан аерылмагыз.